Гомум билим бирү мәктәпләреннән айырмалы буларак балалар бакчаларындагы мондый төркемнәргә йөрү өчен әлегә гариза язарга кирәк түгел. Шуңа күрә әлеге эш бакчаның уставы һәм уку тәрбия планы буенча барлык сабыйлар өчен дә алып барыла. Бу эш башлыча милли бәйрәмнәр уздыру, төрле халыкларның әкиятләрен укып, аларны сәхнәләштерү кебек чараларга барып таша. Балалар белән иң беренче башлаган бәйрәмебез булды казымәсе. Бик уздырдык без аны бик теләп, әти-әниләрем дә катнашты, балалар да катнашты. Аннан соң уздырабыз Нәврүз бәйрәмен, уздырабыз Сабантуй һәр елны урамда балалар бакчасының территориясендә. Әлеге бакчага йөрүче 500-гә якын баланың 20%-ын татар малай кызлары тәшкил итә. Чуаш, Мордва, Удмурт балалар да байтак. Шуңа күрә мондагы чаралар да төрле телләрдә оештырыла. Формы работы педагогов с детьми очень разные. То есть это подвижные игры, это народные игры, это фольклор, это сказки. И вот сегодня у нас такой большой праздник, причем героиней этого праздника является матрешка, несмотря на то, что она русская, но матрешка она бывает в разных узорах. Она может быть татарская, чувашская, мордовская. Milli телләрдә эшләүче бакчалар хакында сөйләгәндә шәһәребезнең 20-нче Искринка балалар бакчасы турында әйтмәй мөмкин түгел. Чөнки бу тармактагы эш моннан 20 ел элек нәкъ менә әлеге бакчадан башланган иде. Бүген ул башкалар өчен зур тәҗрибә мәйданчыгы булып тора. Моннан 1 ай элек бөтен Россия аккалпак татар хатын-кызларының күчмә утырышында катнашучылар да монда күп нәрсәгә өйрәнеп киттеләр. Аеруча кунакларга балаларның әби-бабайлары белән эшләү алымнары ошады. Безгә шулкадәр кызык булды һәм бик тә рәхәтлек кичердек. Дәваниләр, әбекәйләр, бабкайлар, әти-әниләр килеп балаларны өйрәтәләр. Алар кул эшләренә дә, уларның милли йогынтыларында бирәләр. Һәм балалар урыс баласын, чуаш баласын татарча да сөйлиләр бит. Бүгенге көндә менә без балаларның эшчәнлеген әтиләрнең килеп кадак белән, шук эш белән эшләргә өйрәтүендә карадык. Әбекәйләрнең килеп кич утыруларын өйрәтүендә, аларның үзләренең җырлы, биюле уеннарны татарларның өйрәтүендә карадык. Мен инде афәрин генә дип әйтәсем килә. Бездә бирем, эй бирем, бездә бирем тантана. Исәнмесез дуслар, исәнмесез. Бүген Сатку бакчасында шәһәрдәге дистәләгән тәрбияче һәм бакча мөдирләре катнашында чираттагы чара дуслык бәйрәме уза. Ул бүген төрле милләтләрне берләштерүче һәм төрле милләт киемнәрендәге матрешкага багышлана. Бу мероприятиегә без заклап әзерләндек. Балалар белән өйрәндек төрле татар орнаментлары ясарга. Менә шундый тюльпан ясадык. Менә шундый матрешкалар ясарга өйрәндек. Брелок матрешка, закладка, тюльпан чәчәкләре ясадык. Төрле әйберләрне ясаганда без төрле орнаментлар кулланырга тырышабыз. Татар орнаментлары, чуаш орнаментларын, төрле орнаментлар кулланып ясарга тырышабыз. Балаларны шуларны ясарга өйрәтәбез. Бүгенге семинарда катнашучылар сабыйларның җырлап биегәннәрен карап кына калмыйчан, милли киемнәрне ясау буенча остаханәләрдә дә катнаштылар. Әзер материалларга клей пистолет белән клей сөртәбез. Тулып торсын içine мамык куябыз. Кырыйларына клей сөртеп чыгабыз. Менә булай иттереп, анан ябыштырабыз. Менә булай иттереп ябыштырабыз. Өстенә кигезәбез күлмәк. Төбәкнең татар мәдәният үзәге хезмәткәрләре дә балалар бакчаларында үтүче шундый чаралардан читтә калмый. Чөнки бүгенге сабыйлар иртәгә үзәктәге иҗат түгәрәкләренә йөрүче үзешчән сәнгать осталары бит. Безнең үзәк балалар бакчалары белән бик тыгыз элемтәдә тора. Ник дисәгез, алар безнең киләчәгебез. Шушында йөргән балалар безнең үзәкләргә килеп, безнең мәдәниятебезне, телебезне һәм гореф-гадәтләребезне өйрәнеп, киләчәк буынга илтә торган буын дип аңлыйбыз. Шуңа да без гел балалар бакчалары белән бер-беребез белән аралашып яшибез. Чара азагында аны әзерләү, оештыру һәм уздыруга кагылышлы байтак сорауларны тикшереп бәйрәмгә бәя бирелде. Һәр кеше үз фикере белән уртаклашты. Шәһәр мәгариф идарәсенең мәктәпкәчә яшьтәге балалар белән эшләү буенча методик совет җитәкчесе Иркинә Сәйфетдинова мондый чараларны һәр бакчада да тормышка ашыру мөһимлеген ассызыклап сөйләде. Наше методическое сообщество педагогов из других детских садов хотелось бы обратить внимание вот на ценность образовательного этого мероприятия. В каждом уголке детского сада очень корректно, очень правильно, эстетически оформлена и выставка из матрешек, поделок родителей и совместного творчества детей и родителей. Различные, наверное, можно сказать, такие инсталляции из матрешек разных национальностей. И
они очень корректно и очень эстетично представлены. Күп милләтле коллективта тәрбияләнгән сабый кеше яшьтән үк күршәдәге халыкларның җырларын, биюләрен, киемнәрен күреп үсә. Аларның әкият геройлары белән таныша. Шулай итеп, бер-берсенә карата хөрмәт һәм ихтирамда тәрбияләнә. Ульян шәһәреннән Рамис Сафин, Әхмәт Мәдәрисов, Татарлар.